Исәнәрмесез, бу Эйджи каналы, минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Татар журналистына багышланган рубрика Кайнар телефон. Алло, Кайнар телефон тыңлый. Нишләп дөресен язмыйсыз? Нишләп гел майлап кына җайлап кына язасыз ул гел? Бүтән язылмыймга җитегезгә. Битте сабыйсызмы? Мин инде кем булсын тагын? Татарстанда дөресен сөйләүче бер мин генә калдым инде. Нишләп теге артистның ишеп йөргәне турында язмадыгыз ул? Кемне әйтәсез? Бездә артистлар күп ич. Теге инде кәҗә тавышлары чыгаручы. Кимсең инде? Каралы исемен оныттым. Иратмы, хатын-кызмы? Ират. Нинди җырларын беләсез? Теге ни турында җырлый инде ул? Син мине әйттең, мин сине әйттем ди инде. Мәхәббәт турында җырлый. Мин ни сине... Бик төгәл информация булды бу, шуннан. Ну, бу артист безнең авыл сабан туена кайтып, бер утыруда бөгелмә малайын буклап куйган. Нәсимә күреп торган. Балык шулай ди. Нәсимә күргән. Нәсимә. Дөрес аңлыйммы? Бу артист авылыгызга кайтып ишкәндә бөгелмәдән килгән ират белән сугышкан. Шулаймы? Кем сугышкан? Бөгелмә малайын белмисезме? Аракы шешәсен шулай дип атыйлар ич. Шуны да белмисезме ни? Журналистмы юкмы? Шуны да белмәгәч. Безгә шалтыратуыгызның сәбәбе нинди соң аңлап җиткермәдем. Кешене фәрештә итеп күрсәтмәгез, дөресен языгыз дим. Әйдәгез соңга җиткәч сезнең исемнән артистларга ачык хат бастырыйк. Безнең авылларга кайтып, бөгелмә малайларын бүкләмәгез дип. Брук, минем исемне күрсәтә күрмәгез. Абзый, бездә анонимкалар басылмый ич. Нишләп анонимка булсын? Нәсимә күреп торган дим. Нәсимә. Ишетәсезме сез мине юкмы? Юк инде, юк. Бер кайда да юк дөреслек. Язылмый бүтәнгә җитәгезгә.